Bu Reels jırçılardan jırlarını urlauchi jırçılarga bağışlana. Qobat Gülnara Timirjanova ham Qobat onun Мәхәббәт ялкыны хит jırı turunda. Jırının hukuklары kimde? Solarmısınız bu Eyşi kanalı benim ismim Linar. Мен Мәскәүдә яшәүче Тоттар егете. Timirjanovanың Мәхәббәт ялкыны jırın urlaулары турында Eyşi төшергән Reels'ны 50 мең кеше караган. Берәүләр Timirjанованы яклый, икенчеләр шушы ике кеше jırını матуррак башкара ди. Гөлнара Тимирҗанова Мәхәббәт ялкыны jырын ничә еллар буе танытып, клибын төшереп, концертлар куеп, гафитегез ат булып йөреп jырны хит иткәннән соң икенче берәүләр әзергә килде дә утырды. Менә ичмасам халява. Хәтерлисезме, студент чакта тәрәзәдән зачетканы чыгарып «Халява, приди!» дип кычкыра идек. Шушы икәү артык мавыгып китеп, һаман да халявага өмет итеп яши булса кирәк. Кайбер мәгънәсез комментарийларга күз салып, аларга мәгънә кертеп карый. Шулай инде, яшьләргә булышу түгел, ә киресенчә киртә кую ягын карый Тимирҗанова ди Айгөл. Яшьләргә юл бирергә кирәк диючеләр дә бар. Килешәм, кирәк. Әйдәгез бер ситуацияны күз алыйк. Сез яшь чакта йорт яки фатир сатып аласыз. Яши барган сайын яхшы техника, йорт җиһазлары аласыз. Сулы бер җәннәт ясыйсыз, короче. Пенсияга җиткәч, оныкларыгыз килә дә, әби, фатирны безгә бир әле дип күтегезгә тибеп чыгара. Ну нәрсә? Сез анда яшисен, яшәгән, яшьләргә дә урын бирергә кирәк. Лилия исемле кешедән дә төгәлрәк әйтеп булмас. Алсаң, сорап алырга кирәк. Они втихаря, как крыса. Цитата тәмам. Зифира ханым да Гөлчәчәк Хафизуллина да борчуга төшкәннәр. Алайса, туган көннәрдә, мәҗлесләрдә гармунга кушылып җырланган һәр җыр өчен барлык кешене дә судка бирергә кирәк ди. Сез ул җырны җырлап акча эшләргә җыенасызмы? Әгәр җыенасыз икән, юк, ярамый. Әгәр табын артында җыелып, үзегез өчен генә икән, ягъни шушы җыр белән акча эшләргә җыенмыйсыз икән, әлбәттә, рәхәтләнеп җырлый аласыз. Туйганчы, унар хатта суза аласыз. Рус эстрадасында җырлар яздыру белән хәлләр ничек микән соң? Мисал өчен хитлар язучы Алексей Романов үзенең хитларын 1 миллион сумнан башлап сата. Шагыйрь Илья Резник белән композитор Игорь Николаев язып биргән җыр 2 миллион сумга да җитәргә мөмкин. Бездә Татар эстрадасында бер җырны яздыру ничә сумга төшә? Кулыгызга калькулятор алдыгызмы? Текст язган өчен 15 мең сум түлибез. Музыка яздыру һәм аранжировка ясауга 50 мең сум. Җырны студияда яздырыр өчен тагын 50 мең сум. Радио белән телевидениегә ротациягә бирергә кирәк. Халык каяндыр ишетеп һәм күреп алырга тиеш бит инде. Ким дигәндә 100 мең сум түлибез. Бу әле бер айга. Әйтик 3 ай яңгыратам дисәм, 300 мең сум түлисе. Җырны берәр матур фото белән дә чыгарырга кирәк. Аның өчен фотосессия ясыйсы. Тагын 10-15 мең чыгарып сал сөекле җырчы. Ә хәзер чыгымнарны исәпле. Миндә 230 мең сум килеп чыкты. Бу әле минималь сумма. Мәхәббәт ялкыны җырына әйләнеп кайтыйк. Хокуклар кемдә дип ачыктан-ачык сорадык Гөлнара Тимирҗановадан. Мондый җавап ишеттек. Бар закон. Беренче исполнительница кем җырлаган, аның хукукы. Мин моның беренче исполнительница буларак, мин бит моны үзем үз кулларым белән барып эшләтеп яздырдым. Ишеттегезме? Ишетсәгез, бик әйбәт. Инде дә сау булып торыгыз.